Менә сайт, Тукай сайты да ачылды. Аның яңа басмалары да чыга башлады. Төрле альбомнар, Татар китап нәшрияты чыгарган истәлекләр. Шуның белән бер рәттә 2 ел элек Салават Юзеевның 121 дигән дип исемләнгән кызыклы һәм бәхәсле фильмы чыкты. Миңа калса, Тукайның шәхесен хәзерге яшьләргә җиткерү өчен аларның телендә сөйләшергә кирәк. Ягъни менә интернет телендә, флешмоб телендә, яңа кино телендә сөйләшергә кирәк. Һәм әлбәттә заманча медиа телендә сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә минемчә 2 караш яшәргә мөмкин. Бар беренче караш ул классик караш. Безнең китапларда бүтән хрестоматияләр карашыдыр. Икенче караш ул инде заманча караш дип әйтергә була. Булмаса альтернатив караш. Чөнки тема беренче чиратта кызыклы булсын өчен уңай һәм тискәре яклар булырга тиеш. Традицион һәм яңача караш булырга тиеш. Шул чиракта гына без җиткерергә теләгән фикер яшьләргә һәм гомумән замана кешесенә кызыклы булыр дип саныйм. Ләкин кызганычка каршы һәр вакытта альтернатив фикерләр һәм альтернатив караш зур популярлыкка ирешә алмый, чөнки беренчедән ул көчле кораллар белән аның кулында көчле кораллар юк. Ягъни медиа кораллар һәм административ кораллар. Икенчедән ул караш тумышы белән популяр була алмый, чөнки ул инглизчә әйтсәң мейнстримга альтернатива булып тудырылган караш. Ләкин ул агым вәкилләре дә менә күргәнегезчә яшәп килә һәм үзенең иҗаты белән яшьләргә үз фикерләрен җиткерергә тырыша. Шулай ук булсын ул кино, булсын ул электрон мәгълүмат чаралары, булсын ул музыка. Барыбер һәрбер популяр күренеш каршында аның альтернатив капка каршы агымы да булырга мөмкин. Чөнки һәр вакытта төп агымга каршы хәрәкәт итү ул һәр вакытта авыр һәм бик күп көч һәм бик күп түземлек таләп итә. Һәм сезгә шундый ук түземлек телим, күбрәк аңлаучы кешеләр һәм күбрәк талантлы кешеләр белән аралашырга теләп калам.